Өфілі Мисс Республика матурлық конкурсының финалы өтті. Бұл ертені біздің менен екінші орын яулаусы Гүлсім Ғалиолені қаршалы. Қайырлы ерті? Қайырлы ерті. Қалдарың несек, шылтеклі матурғын. Әйбет, бір рахмет. Жалпы студия тағыла темленіп кетті. Бұға теклем мен болғанға тібеттерінім. Әмі бүгін бізді шайыртам ұсынмаған әнді Халуқай. Шу Халуқай конкурсы өткен хайын мен Халуқайдармен хүлешкенде, олар барғыла бірінші орынлық тип әйтірге мүмкін, һәм Гүлсім әйтелі, бұл Халуқай бәйгеге тәусиратта хенің үсін неме берді? Неме Халуқай бәйгеге ғыммен? Халуқай бәйгеге менің үсін ол шындай зор конкурс деп әйтеймінді, өйдіңді көретір, өйдіңді шул хәтлі түрлі ақтардан көрете алаһың, масштаблы конкурс деп әйтеймінді, бұл менің бірінші конкурс. Демек, кем бұға теклем қатнашқаның жоқ му? Жоқ. Не үшін? Бұйыл мен модель мәктәбінде сақ оқи башланым, һәм модель мәктәбін тамамлағас қатнашырға болдым. Әнеде мәктәпті оқының? Луна Models деген мәктәп, модельный агентство. Һәм тәусиратта әйдәгідәлі бігіректі ири оламандар өсін, ири гиттер өсін, менің көзліктен Халуқай конкурсы ол сығағында менің исемім шул, ағасым шул, аруым бұл. Башқұртыстанды яратам. Башқұртыстанды яратам. Тейдерді шыныңа бәсселем. Қатнашушылардан хорағанда олар бүтінлі икінсі фикір үрті, бүтінлі икінсі конкурс дейдер ол. Ошында анықлық ендірей келі. Немелерді көрәтірі керек Халуқай бәйгеһендә? Халуқай бәйгеһендә біздің 4 номер болды. Бірінші номерда біз проходканы көрәттік деп әйтейім инде. Икенче номері біздің болды. Башқұрт национальный костюмда сықтық деп әйтейім инде. Ағидель костюмында шынан, 3-ші номерда біз бейінік. И 4-ші біздің шул награждение болды инде. То есть тоже проходкалар болды. Әйін өтін қай райондан? Мен Ғафури районынан, Красносолдан. Әм Ғафури районда мұна Мисс Республика дегенде екенсі орын алды біздің Гүлсім деген қытықай. Несек қаршы алды хені халық? Мені халық нық-нық поддержать етті деп айтайым. Олар мене көп тауышлар берді. Шының үшін де мен екенсі орын алдым деп ойлайым. Сөнки олардан нық-нықлы шындай поддержка болды. Әлгені мене етмәні деп әйтеймді, өдімді нағарақ... Неме етмәні ең ұяларға? Уверенности деп әйтеймді. Ашаныс етмәні, әйе. Ол бірінші тапқыр қатнашқас, мен қайғы бір ердерді қаушаным деп әйтеймді. Әйтір өйдіңді әйтірге алмайың сөнке хен қаушап, несек әйтейм деп ойланағың енді. Шоңа мене әдір келесекте нәмә өттінде эшләргә хәзер беләм инде. Келесеккә кармакташлы дип әйтергә була, чөнки әгәр дә Гүлсем беренче урын алган булса, уның келесеккә бәлки максаты ла булмас иде. Шулай бит. Мондай кирәһенсә үдәсендә эшләп, хаталарды барлап, икенчесендә катнашып, еңү яуларга. Хамна һин торгаң сәхнәлә, хәтереңә төшер шул вакытты әйтәләр Гүлсем Ғалиуллина икенче урын дип, әнишә беренче түгел дип кайгырдыңмы? Юк, кайгырманым. Бу минең беренче конкурс булгас, мин бик шат инем. Икенче урын алгаста, ул миңа шундый победа дип әйтәм инде. Мин шатландым нык итеп. Көйәрмәннәрең килдеме? Килде, әлбәттә. Бөтә Ғафури районы. Күп кешеләр килде, Аллага шөкер. Хәмдәнде хөрмәтле достар, мин һеҙгә эшләп, бит тура эфирдә эшләбез. Әлем программаһы иртә таңдан кискә кадәр БСТ каналында эшебез дәвам итә. Һәм тура эфирдә эшләгәс барыһы мөмкин. Хатта кайсы кунаклар да һулып килә. Хәйрле иртә. Бүген бездә кунакта Халуқай конкурсының оештыру комитеты әгъзаһы Нурсилә Исхакова. Хәйрле иртә. Хәйрле иртә. Килеп иттегезме? Килеп иттек. Біз Гүлсемен һөйләшә башлагайнык бұл конкурсның әһәмияте турында оештыру әгъзаһы буларак ошо конкурстың бүгенге көндәге әһәмиятен әйтеп үтегез әле. Иң тәүсиратта ул үсеп килгән буынга, яшь кызларга уверенность диләр, хазаттарын бирү һәм без бұл конкурсты былай гына үткәрмәйбез. Оның иң төп әһәмияте ул кызларны артабанда продвигать итү инде. Үзебезнең өлкәләр республикаларына түгел, сит регионнарда, сит илдәрдә лә ул модель контрактлары буенча, матурлык конкурслары буенча бөтен яклап та.
Ышаныс дегенде Гүлсүмгө әле һорап бергенек, миңа беренче урын булмады дип. Ул әйтте. Сак кына ышаныс итмәде. Була, оның бит тәүге конкурсы әле. Һәм моны күп кенә конкурслар оештырылып килә. Мәсәлән, Башкортстан гүзәле Һылыукай, Кар Һылыукай, шулай ук айырылса Һылыукай, әйме? Мисс Республика нимәһе менән айырыла? Әллә ул шул ук Һылыукаймы? Безнең иң беренче бында Мисс Республика конкурсында параметрларга, буйһыныңа нык игътибар итәләр. Һинең буйһының озынлыгы 1.72-нән кем булырга тиеш түгел, һәм шулай ук 60-90 дигән параметрда да монда бик тап килә. Сөнки һәрбер кызыкай ошо конкурстан һоң еңәме, еңмәйме, әгәр дә теләге булһа, без уны артабанда сит илдәргә, сит ердәргә, конкурсларга ебәрәбез яки модель контрактлары буенча ебәрәбез. Кызның тик теләге генә кирәк. Шул. Һәм әле бүгенге менә шу катнашучылар арасында артабан ниндидер әңгәмәләр булдымы? Кемдер бәлки еңәм дип килгән осракта бер юату һүзләре мәсәлән. Булды. Улар нинди фикердә булды? Катнашучылар. Әлбиттә булды. Барыһы ла сәхнә артында каушанылар. Кайберәүләрнең әйтүебезчә тәүге конкурс булды. Күз яшьтәрһез дә булманы түгел, улар ла булды. Иң кыйын уларга каблуктарда йөрү булды. Безнең бер кызыкай булды, бер ай элек кенә каблукка басты. Ошо конкурста катнашам дип. Онда мозольдары ла канап та китте. Илай да башланылар. Өлгөрмәйбез, килеп сыкмай. Минеке бу килеп сыкмай, мин булдыра алмайм дип тә әйтәләр. Һәм һәр береһенә әлбиттә оештыручы буларак түгел, психолог буларак та ярдәм кирәк булды. Күпме әзерләндегез бәйгегә? Безнең әзерлек барды бер ай дәвамында. Безнең февральдә булды кастинг. Тәүдә интернеттан һайлап алдык без фотоларны. Кастингка сакырдык. Шул кастингтан полуфиналга 20 кызыкай үтте. 12 март көне полуфинал булды. Һәм монда тагыла безнең этап Мисс Талант дигән бар. Таланттарды каранык һәм ошо таланттар конкурсынан һуң тагыла 10 кызыкай финалга үтте. Шул. Жюри әгъзалары кемдер булды? Жюри әгъзалары улар безнең билдәле кешеләр. Мәскәүдән дә килделәр. Мәскәүдән модель агентлыкларының җитәкчеләре һәм шулай ук безнең радио, телевидениеннан да, газет журналларының да редакторлары булдылар. Мәскәүдән безнең килде. Без уже берничә ел дәвамында Мәскәүнең модель агентлыклары менән контракт буенча эшләйбез. Һәм улар килеп үзләренә охшаган кызларды һайлап алалар һәм үзләренә артабан эшкә сакыралар. Ошо һайлап алгандар артабан уларның язмышын беләһегез. Беләбез. Улар Китайда, Миланда ла эшләйдәр, Кореяда ла эшләйдәр. Менә хәзер тагын бер кызыкайбыз безнең Китайга йыена. Бына бит. Әллә кыз булып туган. Шәрдам, әлбәттә, ошо конкурста мына әйтеп иттек бит инде, шәхсән минең өчен, әгәр дә мин жюри әгъзаһы булһам, башкорт кызлары минең өчен матур. Менә Мәскәүдә безнең милли колоритлы кызларны нисегрәк баһалай? Улар нинди фикердә? Дөресен әйткәндә, уларга барыбер. Барыбер. Әйе. Уларга иң тәүдә кызда үзенә модельләрнең уларның битендә нисек әйтергә, вот матурлык бәйгеләре, улар матурлык бәйгеһе. Онда бөтен кызлар да матур. Именно модель булып, әгәр һин эшләргә теләйсең икән, онда үзләренә генә күрә катгый параметрлар бар. Һәм һин шул параметрларга тап килергә тиешсең. Һинең йөзең шундай необычный булырга тиеш. Фотолар нисек сыгуыңа карайдар. Бит шул якка игътибар итәләр. Һәм минең иң яраткан һорауларымның береһе Гран-прига ниндәй бүләк булды? Гран-прига безнең «Свадьба на Ураның» журналының обложкаһында сыгасак, һәм шулай ук без аны Мисс Россия конкурсына ебәрәсәкбез, дәгъва итә. Һәм ВКонтактенан продвижение шулай ук 100 меңлек, һәм башка кыйммәтле ювелир украшениялар, косметикалар, сертификаттар Балар барыһыла. Гөлсем, һиңа ниндәй бүләк булды икенче урынга? Миңа булды Эстельтан шампуньлар, онда бер пакет дип әйтәм дә линия бүләге дип әйтәм инде, шуннан Диваштың косметикаһы миңа бүләк бирделәр. Бuna мәсәлән конкурстан һуң һиңа шылтыратып әйтһәләр, әйдә Гөлсем Кытайга бараһың? Барам әлбиттә. Иң мөһиме оныттык, бөтә матур таждар. Ялтырап торган. Шулай ук айрылса ниндәй спонсордар менән эшләнәгез? Иң безнең төп спонсорлар улар менә шул Диваш косметикаһы, ул шулай ук Эстель безнең, без һәр вакыт Эстель менән эшләйбез, безнең модель агентлыгы. Шулай ук ВКонтакте
Һәм иң безнең әлбәттә ярдәм итүче безнең партнерыбыз ул Бөтен дөнья башкортлары курултайы. Һәм Нурсилә әйтегез әле, мына һөйләштек бит инде был конкурс әллә касаннан бара. Был гына конкурс түгел, гомумән Һылыукай конкурсы һәм әгәр дә безнең әлеге вакытта зәңгәр экраннар алдында яшь кызлар, үсмер кызлар карап, мин дә ошо конкурста катнашып, мин дә ошо Гөлсем кебек ошо Сәлам студиясына килеп тура эфирга киләм дисә, оларга нинди кәңәшләрегез булыр? Куркмагыз, һәрвакыт алга табан ынтылыгыз, максаттар куегыз, максаттар тормышка аша, хыялдар да тормышка аша. Гран-прига ашыгығыз. Гран-прига ашыгыдай. Ул ысынлап та гран-прига ашыгырга кирәк ул. Ләкин әгәр дә һин ошо конкурска килеп, һайлау этабын үтеп, һин ошо конкурстың эсендә кайнайһың икән, һине барыбер уже күрәләр, һине сакыралар, кемгәдер һине охшайһың. Шунда ук еңүсе дип тә әйтергә була. Иң мөһиме үзеңде күрәтеп. Зур рәхмәт килгәнегез өчен. Һезгә артабанда уңышлар теләде. Гөлсемгә инде яңа үрдәр, яңа максатларга ирешеп, ошо студияла ниндидер тагы бер урын алгас, ошо шугы. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт.